Үзбекстан Самарада Аксак Тимиргә һәйкәл урнаштыру тәкъдиме белән чыкты. Татарлар яшәгән урында 100 меңнән артык кешене юк иткән әмиргә һәйкәл кую гадел булырмы? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, инде кагыйдәне барыгыз да белә. Әгәр дә килешмәсәгез кызыл димәгә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак ул безнең нейтралитет билгесе. Безнең элемтәдә әле Шамил Галимов табылачак. Самара өлкәсеннән сезне сәламлибез. Соңрак элемтәгә чыгырбыз сезнең белән. Нурал әфәнде, менә без әгәр дә бу теманы инде җентекләп өйрәнә башласак, шуннан да сораулар күп туа. Кем булган ул, тарихи яктан кем ничек күрергә тели әлеге шәхесне дип әйтик, әлеге кешене. Менә шуннан да Аксак Тимир кем ул? Менә Шыңгызлы хан битендә дәүләтләр курган Шыңгызлылар дәүләте. Шуларның берсе Шагатай улысы дип аталган, ул Шыңгыз ханның икенче улы. Менә шу Шагатай улысы бүлгәләнеп үзара сугышлар була 14нче гасырның икенче яртысында. Һәм менә аны берләштергән менә бу Тимир ул әмир була, ул хан фәлән булмый, Шагатай улысыннан үзенә ханнар тота, әмма дөньяны ул илне ул идара итә. Соңыннан әлбәттә Шагатай улысы ул кечкенә калган була, аның җирләре алынган була, үзара сугышлар. Шуңа күрә ул тирә-яктагы дәүләтләрне басып алу эшенә керә. Һәм менә ул вакытта бик мөһим Ефәк юлы дип әйтәбез инде, менә аның бер өлеше көньяк өлеше Алтын Урда җирлегеннән үткән була. Көньяк өлеше менә Иран, менә Урта Азия территориясеннән үткән. Һәм менә бу Шыңгызый дәүләтләре җимерелгәч, икътисади яктан проблемалар китә, менә бу Ефәк юлын контрольдә тотарга кирәк була. Алтын Урдада Туктамыш илне берләштереп, менә илдә дә шулалнышлар булган була. Яңадан илдә менә сәяси вазгыятны, икътисадны алга үстерер өчен көч куйганда, аның каршына менә шул зур фактор, ул Тимур факторы килеп чыга. Һәм бу ике дәүләт арасында әйтергә кирәк, ике зур сугыш, зур этаптан тора, 1385 белән 1391дә менә шу сугыш була, һәм 1395-96да. Туктамыш башта Тимур белән сөйләшеп карарга тели, илчеләр аша, аннан соң барып чыкмагач сугышларга барып җитә. Башта Туктамыш һөҗүм итә, хәтта Мавераннарга кадәрле барып җитә. Аннан соң Тимур берничә Алтын Урда җиренә кереп һөҗүм ясый ала. Һәм менә шуларның берсе инде 1391дә 18 июньдә бүгенге көндә Самара өлкәсендә Кондурша елгасы Татарстан территориясеннән да үтә. Менә шунда урта гасырларның бәлки иң зур бәрелешләренең берсе дип әйтик була. Тарихи фактлар җитәрлекме, Раил әфәнде? Өйрәнелгәнме бу тема? Ни өчен төрле җирләрдә дип әйтик, бу фактларга төрлечә карыйлар икән? Безнең тарих шундый фән битендә ул. Менә бер яктан карасаң, бер фикер ишетергә мөмкин, икенче яктан карасаң, икенче фикер, өченче яктан карасаң, өченче фикер ишетергә мөмкин. Мине дөресен әйткәндә шунысы бар чи, менә Аксак Тимир, ул әлбәттә инде Евразия халыклар тарихында аерым урын алып тора. Күренекле, зур шәхес буларак, сәяси шәхес буларак, хәрби шәхес буларак, ләкин шуны оныторга ярамый. Аксак Тимир Алтын Урда дәүләтен бетерә. Менә мәсәлән шул ук менә Илнур әйтте бит әле Туктамыш турында. Туктамыш ул безнең халык тарихында аерым урын алып тора. Ул бик шәхес, бик хан, бик мәсәлән менә кичкенә генә бер мисал китерәм. Көн батыш Европа чыганакларында Туктамышны Великий Татарский император дип бирәләр. Ягъни бөек татар патшасы. Һәм инде менә шул Туктамыш идарә иткән вакытта башлаганда Алтын Урда фактически тарала башлаган. Икътисади яктан, сәяси яктан, хәрби яктан дип әйтик. Һәм инде Туктамышның Алтын Урданы берләштерү, Алтын Урданың көчәеп китүе, аның роле бик зур әлбәттә. Һәм инде мин аны шунсын да әйтәсе килә, безнең халык тарихында ул тарихка да кергән, менә мәсәлән Достаннарга да кергән, шул ук Идегәй Достанында, мәсәлән, шул Алтын Урданың чәчәк аткан вакытында шул сугышлар, Аксак Тимир белән сугышлар сәбәпле дәүләтебез бетә. Тарихи фактлар аңлашыла. Хатип абый, менә әдәбиятта шуннан да нинди чагылыш тапкан ул? Кемнәрнең әсәрләрендә ул телгә алына шулай ук? Аксак Тимир, аның эшчәнлеге безнең элеккеге чыганакларда күп. Бу инде фарсы телендә
Ondan şimdi garip tilinde, Türkiye tillerde, başkalarda. Şul isepten edebiyatта da. Onda bir yakını kararga gerek. Mine biz hazır nişektir matur edebiyatını ayır bırak qarayız, tarihi edebiyatını ayır bırak qarayız. Ul şırlarda mine bizning eli yazma şıganaklarımız edebiyat ul bir sinkritik karakterde. Bir vakitte olar tege gilmi şuşunda ihtiyacında başkara. Ondan sonra hazır tege edebi yakında okuşlarında hem mine şuşu noktadan qaraganda ul şırdagı edebi yetkeriler bizning işin kıymetli. Mında mine hazır mında jinap etken vakitte küp bu şırının şahirleri Aksak Timir'nin indi ular Şah Timir dip etirge yaratalar hazır üzleri. Hazır olar indi mine şu Aksak Timir'ge küpçilik bizning ediplerinin münasebeti tiskeri. Mesela bir misalını alıp qarayıq. Ahmet Urgeniş. Bu vaxtlarda bu indi Altın Urda sastafında bula. Mağlum ki 1387-88 yıllarda nege Aksak Tamirlan indi zor gasker bilen kilip şuşundan altın nege Urgenişke hücum ite. Altın Urda'ya karşı. Hem indi tegiler karşılık görsetkenden soň bir katı tegi şehirine indi tegi ola hem ondan soň onu jimberip onun urunda arpa şeşirge buyura. Şuşu uңай bilen Ahmet Urgenişi suqır şagir Aksak Timir'nin zamandaşı bulaydı. İyi zalim ve kankhur temuk ut yakar bibaş ta ki akadı ceyhun ile seyhun tulu kuzer. Yani iyi zalim kankhur konuşuşu başsız koşangastikli sin emudariya bilen sırdariya tolu kuz yaşı ağzasın. Urledi kukke akufugan akzar ilge kildi kaza bilgil ki kilmeyin kalmaz mının için sana jaza. Sin indi mine üzüne şuşunday qara tufraqsında üzüne kefinlik ezerlisin. Lakin tiki dünyada sin şuşu Xuday Teala karşında şuşur yavuzlıkların için cevap verirsin. Bizge bu dünyada gadillik kalır. Görəsiz bu bit indi mine anın şırdaşı bularını bilgen suqır şagir. Hazır üzeli Urgeniş hazırki tiki neden şuşu Özbekistan sastafında bulgan. İyi şuşu. Hem ikinci bizning bu şırdağı büyük şagirimiz Seyif Sarayı. Seyif Sarayı'nın 1394 yılında yazılgan eseri var. Süheyl ve Güldürsün dastanı. Hem ul eserin başlığında ol Timur Urgenç'e tartıp kildi leşker kurup kur buldu kaldıqlakkar. Yani Aksak Timir şuşunda Urgenç'e gasker alıp kildi. Bunu kurup Kuzler suqraydı. Hazır indenilerden kulaklar sangraulandı. Hazır şuşundan bütün eybir tuzdırıldı. Hem şuşuna özünün tiskeri, onun yavuzlığın, şuşunu konuşun, kan ağızların ul indi tiskeri beyeli. Hem ondan sonra şuşu fonda özünün indi Süheyl ve Güldürsün hakkındaki süjetin kurup jibere. Demek bu yazılardan da indi kurine. Şundan da tüp məqnar sekender Qayl efendi. Yatanara kilgende Mehmet Emin Han 100 yıldan soň Aksak Timir'ge karşı yazılgan anın zulmetine nefret bilen yazılgan şiir isen kalgan bizge kadar kelip jetken. Ne iyesi değil. Bizning tigi İslam yurtun vayran kiterling değil. Ondan şübet eliminde ulguna tügel. Mene ne var? Hazır Bazzazı 14. asır, 15. asırın başlarında Merceniyete ol başta Altın Urda'da yaşayan, ondan sonra Türkiye'ye koşup gitken Bazzazı özünün fetvalarında şuşu anın şırdaşı bitinde hazır Aksak Timir'nin şuşu nilerin agresif siyasetin gayipli bu deydi mene şunday insaniyetke karşı kiledi. Bunday fikirlerini başka şıganaklardan tabırga bula. Eğer de biz tarihka kustalsak, Qayl efendi, mında şundan da bizim milletimiz tarihinde türlü şırlar bulgan, türlü özgerişler bulgan degen koşandır. Indi başka basqışka bizim üsüş deyip minip gitterge mümkün deyip ayta alabız. Mine bu şırlardan soň nerse bulgan? Mında mesela şu tutamış konturunda aytip bulamı tatarlar anın varislari deyip. Hamında qarşılıklar, berilişler şundan da 100 min tatarını bitirgen degen sözler ol ortuk degen işikler şunday yongıramıyma? Tarihte elbette o vakitte yıl yazmaçılar gaskerinin sanını arttıruu bilen şekillengenler inde var. O propaganda çarası da. Hazırki gibi. Munda itire kerek elbette Emir Timir, Aksak Timir degenler inde. Biz tatarlar aşağı Ruska da şulay kirgen Timir Aksak deyip. Timirlenk, Tamirlan, suluk lenk Farsıça Aksak degen namazda. Aksak Timir degen namazda. Ol endi şul yaş çağında Kazaklıkta yerip, yani yolbasarlıkta yaralangan bula. Anı bit sığından tegi seyeklerini alıp tekşirdiler, bu şundan da aksak bulgan. Hem
Мында Туктамыш һәм Аксак Тимер турында чагыштырганда, Туктамышны хакимияткә, тәхеткә мендерүче дә Аксак Тимер була. Улан уйлаган инде аркадаш булыр, ягъни союзник. Ләкин анда бит һәр илнең үз мәнфәгате, мәсәлән, Туктамыш ханга бик нык йыгынты ясаганнар, менә күчмә, Алтын Урданың күчмә халкы. Күчмәләр инде алар шулай ук баскынлык белән шөгыльләнгән, чит җирләрен талау, чит илләрдән халык әсирлек алу. Һәм әлбәттә Аксак Тимердә Туктамыш талар теге йомшак, нидер бер теге ничек дип әйтергә, уңай каһарман гына була алмыйлар беренчектә. Чөнки урта гасырларда анда инде һәрбер Европада булсын, Азиядә булсын, анда теге ниләр дәүләт башлыклары алар бик явыз әйткәндә ни булганнар? Хәтәр кешеләр. Инде дәрәҗәсе. Аннан соң менә мине бер әйбер нитә. Үзбәкстан һәйкәл куярга җыена, якынрак килик темага. Монда бит ниндер парадокс бар тарихи. Аксак Тимер гомере буе үзбәкләр белән сугышкан. Менә мин Навайны тәрҗемә итәргә 90-нчы елда булса кирәк, 89-нчы елда Үзбәкстанда булган идем. Дөрмән анда иҗат йорты бар, Ташкентта гына. Шунда Навайның газәлләрен укыганда мин аптырадым. Үзбәк ди ни кертә? Төпсә белән инде ашарга кертә. Хезмәтченең синонимы. Бу вакытта Алтын Урдадан Урта Азиягә чуалышлар аркасында күчә торган булганнар. Берәмләп, төркем. Урта Азиядә менә бу Алтын Урда халкын үзбәкләр дип атаганнар. Алтын Урда ханы Мөхәммәд Үзбәк исеме белән. Европада, мәсәлән, һәм хәтта Крымда да менә теге Абу Гафарның тарихында үзбәк дип языла Алтын Урда. Рәхәйл Гафу менә монда бит 1312-1342 елларны Алтын Урда белән кодрәтле үзбәк хан идара итә. Шуңа мөнәсәбәттә аның халкында үзбәк дип атау. Бу бит бер төркеме. андый бар. Төркиләргә хасай бер инде. Нугай да шулай ук. Үзбәкстан бу чакта ни өчен аны шул дәрәҗәгә күтәрә икән? Шуннан соң Аксак Тимер үлә, 100 ел дәвамында аның варислары идара итә. Мәвриннәхр диләр бит инде 2 ел арасы, Сырдария белән Амудария арасы. Ләкин алар бер-берсе белән сугышып бетеп, бүлгәләнеп бетәләр. Һәм шуннан соң менә моның Алтын Урда гел һөҗүм итеп торган инде, шуннан соң Шәйбан дигән, аны Шыбын дип язалар инде, хан. Ул Шәйбанилар менә Җүчинең бер улы нәселеннән чыккан ханнар инде алар. Басып ала бөтен Урта Азияны, хәзерге әйтсәк. Һәм үзбәкләрнең хакимияте башлана. Андагы төркиләр үзбәкләр белән аралашып, ул аралашу бик авырлык белән барган, чөнки булар күчмә үзбәкләр гаскәре дәүләте дип атала. Шуннан соң әлбәттә теге калган халыкта әле ул 20-нчы гасырда гына менә анда сартлар, кемнәр анда, алар кабилә исемнәре белән аталганнар. Анда 70-тән артык, 80 кабилә булган бит. 92 хәтта. Һәм үзбәк дигән исемне беркетле менә шушы Совет власты урнашкач кына. Ләкин тарихи үзбәкләр Аксак Тимер белән һәр вакыт сугышып, дошман яшәгәннәр. Һәм ул әйләнде хәзер үзбәкнең бик полководесына. Һәм Навайда үзбәкләрнең бик шагырына әйләнгән кебек. Шуңа күрә монда ниндидер тарихи парадокслар. Һәм мин үзем аңлап бетерә алмыйм. Ни өчен менә шушы илбасарлар булган бит инде алар? Бу сорауга җавапны Рәхәйл әфәнде без рекламадан соң эзләбез. Татарстан Авасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы. Без бүген һәйкәл турында сөйләшәбез. Самарда Аксак Тимергә һәйкәлне аштыру мөрәҗәгате белән Үзбәкстан чыкты һәм шунда да тарихчылар тарафыннан зур шау-шу ята. Самара вәкилләре нинди фикердә икән? Безнең белән элемтәдә Шамил әфәнде, хәерле кич, сәламлыйбыз сезне. Менә сездә ниндирәк реакция тудырды әлеге яңалык? Һәм шулай ук сездә тарихка мөрәҗәгать иткән кеше буларак нәрсәләр әйтә аласыз? Соң әлбәттә инде бу хәбәр бездә зур кызыксыну уятты. Без инде үзебезнең җиребездә 1391 елны шундый
зур вакыйга булган инде белеп яшибез без тарихчылар бигрәк тә аның турында күп язылды да инде. Шул ук вакытта әлбәттә бу инде бездә зур борчылу уятты. Безнең Самара җиренең дә гомумән татар халкы тарихына ниндидер бер шундый начар бер күренеш кебек тыелып китте. Без инде әлбәттә каршы, без инде менә үзебезнең регион җитәкчесенә, губернаторга мөрәҗәгать әзерләдек. Менә иртәгә ул инде китә. Анда без инде безнең өлкә җитәкчеләре безнең мөрәҗәгатьне тиешле иттереп бәяләрләр дип уйлыйбыз да бу эшне булдырмаска кирәк икәнне алар да шулай ук аңлыйлар дигән безгә инде сигналлар булды. Һәм бу шурында гына түгел бит инде чыннан да бу тәкъдимнәр. Дөрестән дә. Хатип абый, менә әгәр дә без менә шушы нәкъ менә Аксак Тимернең инде аерым аның роле турында сөйләгәндә ни өчен аны кемдер шулай герой буларак күрергә тели, ул бит инде һәйкәл юк-бар кешегә куелмый һәм куелырга да тиеш түгел. Чынлыкта нәкъ менә шул ук Самара җирлегендә халык та каршы, тарихчылар да әлбәттә моңа каршы чыгалар. Менә ни өчен шундый каршылыклар килеп туа? Бөтенләй монда бер якында менә Үзбәк якла, Үзбәкстанның тәвәйрен төркем инде монда, үзбәкләрнең барса түгел. Алар бит хәрендә бик сәяси яктан киләләр. Менә нигә Туктамыш, Алтынурдан башкысы шушыннан инде татарлар дип атаганнар, һәм менә инде Аксак Тимер буларны җиңгән. Шуңа күрә шушыннан инде нигә Алтынурда тарала башлаган. Һәм шушыннан менә Мәскәү Рус князьлыклары Алтын Урда татар хакимиятеннән котыла башлаган. Менә бит нинди кайчактан килде ул хәзер. Ләкин тарихи өчен барлыкта бит үзбәкләрнең бабалары Туктамыш гаскәрендә сугышкан, Аксак Тимергә каршы. Һәм тагын бер якында әйтик җәмәгатьләр. Менә монда бу сугышта мин ул чыганакларны яхшы беләм, ниләреннән инде. Анда халкының чыннан да төп өлешен безнең хәзерге татарлар әби бабалар тәшкил итә. Менә бу. Хәзер аннан бер як менә Аксак Тимер Урта Азия өчен шактый эшли. Менә аның минем Бухара, Самаркандларда булганым бар. Аларда күпме әйберләр төзеттеләр. Ул бит аннан хәзер менә шу Идел буеннан киткән. Теге Иран якларыннан талап алган әйберләр хисабына буларны төзетә. Шуңа күрә без сокланып йөрибез икән, бу инде үзе биниләргә хәзерге анда Бухаралар, Самаркандлар өчен. Миңа менә элегрәк мин Үзбәкстан якларында еш була идем. Әмма соңгы вакытта менә 97 елны гына булдым. Шул вакытта булгач мин шаккатып йөргән идем. Элек бит инде Аксак Тимерне гаепләү башкасы бар иде. Хәзер анда теге Марксның, кемнең Сталинның һәйкәле булган, шуны алып пьедесталга атта теге Мәскәү, Петербургтагы Петр I һәйкәленнән дә мәхәббәтрәк итеп куйганнар, һәм анда Аксак Тимер тора. Һәм аның җанында музей бар. Һәм анда мин шаккатты менә хәзер ничектер? 97 елда инде Шах Тимер дип, Аксак Тимер дип әйтергә ярамый, Шах Тимер дип, Әмир Тимер, һәм алар инде үзләренең милли герое итеп. Хәзер шуны берләштерүче итеп. Һәм монда тагын бит бер як та бар. Монда нигә Илнур әйткәне. Хәзер җиңүчеләр җәмәгатьләр җиңгән, алар күп әйберне хәл итә. Менә җиңелгән монда. Туктамыш җиңелгән. Хәзер бу як. Аннан шуында менә Александр Македонский походларында җиңгәннәр. Тегене күтәрәбез, Наполеонны күтәрәбез. Хәзер җиңүчеләр алар. Хәзер шушыннан инде алар үзләрен шәрәктә эшлиләр. Хәзер нигә чыннан да монда инде һәйкәл каны инде теге таратырга, хәзер инде күтәрергә, бу аларның теге бер табигый омтылышы да дип саныйм. Ләкин инде ул бит дурной пример заразительный дип. Мәсәлән, Иван Грозный без беләбез. Иван Грозный күпме теге ниләрне кан түккән, күпме кешеләрне язалаган хәзер. Бит шуңа менә татар ханлыгы булган Астраханда һәйкәл куйырга җыйганнар. Әле карап тормасаң Казанда да куярга. Менә шушыңа карап, булар да инде хәзер шушында читтәге инде урыннарда да куян Аксак Тимер белән бәйләнгән, анда һәйкәл куеп, моны тагын да күтәргән. Хикмәт тә шунда. Менә ул соңгы еллардагы тенденция, нәкъ менә шушы залимнәргә патшалар арасында да бит тарихта төрле исем белән кирип калучы патшалар бар. Теге либераль реформалар белән аларга түгел, нәкъ менә Илбасар залимнәр һәм диктаторларга һәйкәл кую тенденциясе бара. Менә Сталинны күтәрүдә шул, Иван Грозныйга һәйкәл кую мәсьәләсе Себердә күпме тавыш чыкты бит инде. Шулай нигә рәткә әлбәттә Аксак Тимер дә керә.
Аксак Тимир ул әлбәттә атаклы полководец, ул Үзәк Азия өчен, үзенең гаскәре өчен бик нык эшләгән кеше, ул бит басып алган илләреннән бит һөнәрчеләрнең илләрне үзенең иленә тиге алып кайта торган булган, үтертмәгән ул аларны. Монда бит хикмәт нәрсәдә? Әгәр дә хәзерге Россия Федерациясе үзен менә кем дип таный ул, кемнең варисы ул, менә тарихи яктан. Ә бит тарихтан без әгәр ныклап өйрәнсәк, беләбез ул Алтын Урданың варисы. Димәк, Алтын Урда җиңелгән икән, бу безнең уртак бабаларның анда әлбәттә Мәскәү князьлегеннән дә ниндидер отрядлар булган Туктамыш гаскәрендә, ул бит империя гаскәре. Әлбәттә. Шуңа күрә менә Аксак Тимир бит ул Алтын Урданың гына түгел, Төркияне дә җимерә. Йылдырым Баязитны әсирлеккә ала. Анкара аянда, Ангора дигән айла. Зур сугыш булып, ниләрне, Госманлы төрекләрне пыран-заран китереп, солтанның үзен әсирлеккә ала. Хәзер нишә балар әйтмиләр Анкара аянда? Төркиядә. Һәйкәл куярга Төркиядә. Яисә Һиндстанда. Һиндстанны яулап алу, менә Төньяк Һиндстанны. Ул Һиндстанда ул вакытны шулай ук мөселманнар булган. Анда нишәп куябыз димиләр алар. Афганстанда. Раил әфәнде, кемнәргә һәйкәл Кайлабиндан килешәм, тулысынча менә әйтеп китте бит әле ул. Тенденция дип әйтәм. Мин аны тенденцияна түгел, модага кирип китте дип әйтәм. Менә мәсәлән, шул ук Явыз Иванга, әнә Астрахань өлкәсендә алар бик тырышып карадылар куерга. Әнә 3нче ел мәле пандемия кадәр барырга туры килде. Менә анда үзем генә шулар белән көрәшеп, мин шуңа шаккаттым. Анда теге кара йөрәкләр белән берләшеп, безнең тугандаш дип әйтәбез инде, нугай ниләре, вәкилләре дә безгә каршы булдылар. Имеш, күренекле рус патшасы һәйкәлне куярга кирәк. Мин аларга әйтеп тә карадым. Бик патшага һәйкәл куясыгыз килә икән, әнә Александр II-гә куйдыгыз. Ул Астраханда булган, бик патшасы, без мәйтәм аңа каршы чыкмыйбыз. Ә менә шушы һәйкәл турында сүз чыкканда, ну әлбәттә әнә теге Стамбулга барып мөрәҗәгать итмиләр бит, әйме? Әйдәгез монда куябыз дип. Әйтик, Елес шәһәрен тирәсендә куймыйлар. Ул бит Аксак Тимир Елес шәһәрен тормар китергән кеше. Мәсәлән, авыл кебек кенә булган инде ул. Юк, анда түгел. Анда бит әле нишен Самарада да дигән сорау туа. Ул бит анда шулай ук, менә Элнур әфәнде. Елгасы буенда бик зур сугыш. Әйе, шул сугыш булган урында һәйкәл кую дигән. Юк, анда түгел. Кабат әйтәм. Менә мәсәлән, Төркия җирендә алар мәрҗәгать итмиләр. Төп рус җирләренә мәрҗәгать итмиләр. Бу инде менә татар җиренә. Әйтик, менә шул ук һәйкәлләрне инициатива белән чыгу куйы, әнә Себердә Явыз Иванга Чабактарда куйдылар бит инде. Аннан соң нидә Астрахань өлкәсендә. Бу инде шул ук бер тенденция дип әйтергә мин аны. Кайда сугышып татарларны үтергән һәйкәл куярга. Шулай булып чыга инде монда ишеннән. Дәүләте булмау, менә көчсезлегеннән файдаланып. Алишер Нәваине телгә алдым, ул бик үзбәк шагыйре санала инде, ләкин әлбәттә ул үзбәкләр яулап алганчы шулай Тимри, анда Хусейн Байкара, Тимирнең турыны була әмир, бу аның баш вәзире, аны гарипләр шагыйре дип атаганнар. Чөнки ул менә гарипләргә йортлар салдырып, хәзерге картлар йорты, инвайтлар йорты дип әйтик инде, мәчетләр төзеткән дәүләт, бик дәүләт шәкесе, шагыйре генә түгел. Ну бик шагыйре булар инде ул бөтен дөньяга билгеле. Нишәп аңа мәсәлән һәйкәл куймыйлар? Менә ул гомере, ул үзе гомере бик 60 тирәсендә кадәр яшәгән. Ул гомере буе халыклар дуслыгына дан җырлый әсәрләрендә. Моны чәчәргә чакыра. Әмин мәсәлән менә шул Аксак Тимирнең аныгы бик галим Улугбәккә куйдыртырым. Илнур әфәнде, ни өчен дигән сорау туа монда? Ну менә ни өчен инде әйтә алам, хәзер тенденция дисәк, Тимурны бик каты кумир итеп Сталин үзенең кумир итеп күргән. Хәзер түгел бит инде. Хәзер бит Сталинны күтәрәбез, бөтен җирдә Сталинны теге икона кебек портрет йөртүче күпме кешеләр бар. Сталин заманы насусадык диючеләр бар. Сәясәтчеләр әйтә. Бу бит радикаллыктан әйтми. Юк, сәясәт менә ул турыда бит фикер алышу бара. Ул тенденция турында сүз алып барганда шуны әйтә алабыз. Менә без Халыкара Алтын Урда өйрәнүчеләр ассоциациясе менән беренчедән җыелыш үткәрдек 26 ноябрьдә һәм шундый карар кабул иттек. Самара өлкәсе губернаторына хат җибәргә һәм ул китте.
аны безнең төрле бүлекләр имзаладык һәм Алтын Урда ассоциациясының башында Мәскәүнең танылган галиме Вадим Трипалов ул имзасы белән китте. Анда без нәрсә әйттек? Беренчедән ни өчен аңа мөрәҗәгать иттек Үзбекстанга түгел? Чөнки монда Россиядә Самар өлкәсендә куелырга җыела. Соңыннан Россиядә кануннар нигезендә федераль дәүләт моны куймый. Һәйкәлләрне куя, җирле муниципалитетлар һәм җирле регион җитәкчелеге куя. Шуңа күрә Самар өлкәсе бу мәсьәләдә алар карар кабул итәчәк. Әлбәттә, Самар өлкәсендә менә бу Кондурша сугышын фестиваль рәвешендә искә алу барган, анда менә сугыш урынына поклонный крест куелган, Русь эпоха объединения дигән исемгә алыштырдылар. Менә аны Шамил абый яхшы белә, без быел барып та карадык, сүз биребез менә. Анда шуны әйтәсем килә, анда Дмитрий Агалаков дигән җирле тарих язучы роман язган, Токтамышны сугып, татарларны сугып, безнең белән дә утырганда шундый сүзләрне әйтте. Аны Татар информда язып та чыктылар. Менә һәм шушы Үзбекстаннан Тимур музее Шахризяпстан килгән үзбек шахысы, ул монда эшләп, минемчә Үзбекстан дәүләтен ялгыш бер информация белән тәэмин иткәннәр. Менә җирле ялгышмы, махсусмы? Махсус, әмма дөрес булмаган фикер дип әйтәм. Чөнки анда шундый сүз бар, менә теге Самара блогерлары, Самарадан теләүчеләр бар мәгънәсендә күрсәтә алалар. Чөнки Үзбекстан дәүләте Самарага үзе килеп куя алмый бит, аны ул бит мөмкин түгел. Шуңа күрә менә шундый бер куелган, Үзбекстан дәүләтен дөресен әйткәндә инде авыр хәлгә куйганнар. Менә бу мәсьәлә белән, чөнки менә Ракаил әфәнделәр дә әйткән кебек, Тимур әлбәттә урта гасырны күз алдында тотарга кирәк, авыр вакытлар дип. Әмма урта гасырлар вакытында да гаделлек тә булган, тырышу бу мәсьәләдә теге кануннар да билгеле рәвештә эшләгән. Һәм урта гасырны, ул авыр елларны күргән, шул Әхмәт Үргәнҗеләр, Сәйф Сарайлар, алар андый бәя бирде икән инде, димәк бу урта гасырлар өчен дә норма булмаган. Әйтик, Нахшибанди хәзрәтләре мәсәлән, бик бөтен татар арасында да таралган суфийчылыкны Тимур вакытында яшәгән. Әмма аны бит изеп тотканнар, ул бернинди мөмкинлекләре булмаган. Самарканд шәһәрендә юл төзергә уйлыйлар, карарлары бар бит. Бөтен өйләрне җимерәләр. Бер кеше анда үз иле өчен эшләгән дибез. Гурмирларны төзегән, мавзолейлар төзегән, әмма үз халкын теге җәннәттә яшәтмәгән, андый бер нәрсә юк. Шуңа күрә менә аның теге кылган гамәлләре Төркия территориясында Сивас шәһәрен алып, халкын ничек җиргә күмүләре турында, мәсәлән, Һиндстанда ничек башлардан башны тамирланы диләр, төзүләр. Менә Багдадны, шуннан соң Алтын Урда җирләрендә һәм менә урыс җирләре Елецка керә, һәм урыслар хәтта аларның бар тамирланнан котылган, Тимир Аксактан котылган иконабыз дигән бер иконалары бар хәтта. Бүгенге көндә татарның гына бу татарга гына теге каршы түгел, бу бөтен рус халкына да бу дөрес булмый. Мин белгәнем хәтле бер 10 ел элек хәтта ул икона буенча рус православ ширкәве фильмда төшерергә уйлаганнар иде. Шундый бер ишеткән идек. Димәк ки, алар да бу мәсьәләдә риза булмыйчак бит. Үзбекстан дәүләте өчен менә аларга кирәк иде әлбәттә әйтергә, бу теге зур сугышчан полководец әйме. Менә бергә өйрәник дип. Менә һәйкәл куеп, менә без җиңгәнбез, без болай килгәнбез. Ана интернетта менә шул кешеләрнең язуы, без татарны җиңгәнбез, урыс дәүләтен коткарганбыз татарлардан дип әйтүләр. Күрәсез бит, нинди теге сәясиләштерүгә кереп киттеме бу мәсьәлә. Шуңа күрә без менә Халыкара ассоциациясе менән дә бу мәсьәләдә язганда әйттек, сәясиләштерүне бетерергә. Шунында бәлки бөтенләй һәйкәл куюн мәсьәләсен сөйләшмәскә, урынын билгеләргә, өйрәнергә, урынына һәйкәл куелачакса, ул һәйкәл түгел, обелиск. Монда менә нейтраль текст булырга тиеш, композиция. Менә әлбәттә без аңлыйбыз, Самар өлкәсе өчен туристик бренд бик яхшы була ул. Менә нейтраль текст булырга тиеш, татарда, урыста һәм кирәксә үзбәктә анда ачыланырга тиеш түгел. Әйтергә кирәк, Токтамышның сул кул гаскәрләре анда күпчелек булган. Димәк ки, бу казахларның бабасы. Монда бик күп халык шундый проблема күп халык арасында низакка китерә торган әйбер. Һәм бу әлбәттә теге кинәт кенә мондай әйбер белмичә Дон Кихот шикелендә мондай әйбер эшләргә тиеш түгел. Менә дөреслекне каян табырга икән? 100 мең дигән саннар менә Ракаил әфәнде әйтте, күпертеп берәгә әйтәләр дип. Әлбәттә, ул күпертелү. Дирек саннар булырга мөмкин. Карсакпай надписе дигән ни бар, менә ул Улытауда яза Тимур. Аны галимнәр ике төрле укый. 200 мең дә дип укып, 300 мең дә. Чөнки язма начар нителгән. Әлбәттә, Шәрәфетдин Язди менә үлгәннәрдә, Мөхәммәд Адрианов кулда ниләр дә бар. Күпме сыйрап киткән, күпме ат алып киткән. Моның буенча
шынында хисаплар юк. Әсирлеккә чыганаклар буенча 1 миллион татар алып килгән. Алай була алмый инде. Булмасын ди. Бүгенге көндә военник диләр инде, гаскәр сугышы белән шөгыльләнгән кешеләр әйтә ала инде. Ул бит сугыш менә монда бәрелеш биҗирен генә санарга кирәкми. Туктамыш артка чигелә һәм Идел буена әйтергә кирәк, Туктамыш бу Казан якларына, урманлы якларга кача. Димәк, әле безгә Татарстан җирендә Туктамышка һәйкәл куярга кирәк. Һәм Казан ханнары Туктамышның нәселеннән, ике туганыннан. Шуңа күрә безгә турыдан-туры аның әлбәттә катнашы бар. Менә бәрелеш урынында 100 мең булган дип әйтелә, ике яктан бергә 50 мең санаса. Калганда кебек ул вакытта да димәк инде саннарны үзгәртүләр һәм милләтләрне үзгәртүләр. Без Шамил әфәндегә сүзне бирәбез. Монда тыңлагансыздыр, студиядә әйтләр ниндирәк адымнар башкарыла. Менә сездә бүген инде шул ук регион җитәкчесе, төбәк җитәкчесе белән эш алып барыламы? Шулай хатлар язу, сөйләшү, уртак фикергә килү дип әйтик. Һәм тагын шул ук сорауга әйләнеп кайтабыз. Үзбәкстан Самарага үзенең тәкъдимен җиткерә аламы гомумән? Монда бәйләнеш нидә дип сорыйбыз? Әгәр без җирле җитәкчеләребезне ышандыра алсак, менә бу эшне булдырмас өчен аларны яхшылап кына инде алсак, без әлбәттә бу мәсьәләне үз ягыбызга бурып җиңеп чыгарбыз дип уйлыйм. Мондый вакыйга турында әлбәттә бер ниндидер монумент кирәк иде инде, моны билгеләп үтәргә кирәк иде. Менә без әле бүгенге губернаторыбызга әзерләгән мөрәҗәгатьтә дә шуны яздык. Берничә ел элек Красный Яр районында шушы менә Кындырча белән Сок елгалары бергә тоташкан җирдә бер җирле тарихчы, шул районның мактаулы гражданины, тарихчы бер абый, ул Россия Федерациясенең атказанган укытучысы иде. Ник иде? Менә быел җәй көне коронавирустан ул абый вафат булды 70 яшендә. Ул инде шушы эшне башлаган иде. Менә шунда җирне берәр ничек булса оформлять иткән иде ахрысы. Менә үзе киткәч инде хәзер ул нәрсә эшләп илгәре алды, нәрсәсен эшли алмады. Без әле төгәл генә әйтә алмыйбыз. Менә шунда ниндидер фундамент ясап элгерде. Менә әле хәзер күренми инде, аның өстенә карлар явып китте. Менә шул абыйның эшен дәвам итеп, менә шунда бер тарихи, мәдәни бер нәрсә булдырып, шунда бер ул туристик объектта булыр иде дип без язган идек. Монда сезнеңчә кемнәр эшләргә һәм шөгыльләнергә тиеш моның белән? Самара җирлегенәме, әллә башка төбәкләрдә яшәүче татарлардамы, әллә инде шулай ил җитәкчелеге дә монда кушылырга тиешме? Чөнки менә әйтеп киттеләр, шулай рус галимнәре дә, инде башка милләт һәм дин вәкилләре дә инде бу вакыйгаларга каршы торалар дип. Сез ничек уйлыйсыз? Менә без инде монда иптәшләр, безнең милләттән генә түгел, башка кешеләр белән дә фикер алыштык, менә археологлар белән, тарихчылар белән. Ну без инде бер фикердә бу булган хәлләрнең әһәмиятен барысы да аңлый менә моның алдыннан әле Казанда студиядагы сөйләгән коллегаларыбыз аның фикерләрен бөтенләй уртаклашалар дип уйлыйм. Без монда инде менә шул тема белән, шул проблематика белән таныш булган кешеләр бер төрлерәк уйлый. Шуңа күрә безнең монда уңышлы җиңеп чыгарга шансларыбыз бик югары дип уйлыйм мен. Ниндирәк үзгәрешләр белән әйтегез, төрле вариантлар әйе дип. Монда бит әле менә минем Самара татарларына да үпкәм бар. Бу бит инде быел гына башланган процесс түгел. Анда Үзбәкстаннан вәкилләр килүен белеп торгансыз. Әни шушны күтәрмәскә иде. Татарстан җәмәгатьчелегенә, Мәскәүнең бит алдынгы зыялылар бар. Менә бу күтәрелмәй. Аннан соң тагын бер якны менә минем әйтәсем килә. Бу 91 елгы сугыш шактый. Гафу, мин әзгенә кысылып әйтәсем килә, Шамил абыйлар беләләр инде. Татарлар катнашты бу мәсьәләдә. Безнең институттан да бардык, һәм андагы Диянәт нәзарәте кешесе дә хатлар бирде. Мәсьәлә Тимурга һәм аның теге дәүләт гаскәр башлыкларына һәйкәл кую турында сүз йөрми иде. Ул җирдә менә бөтенесенә һәйкәл кую, я да анда мәсәлән тәкъдим бар иде, мәчет төзү
хәтта янында часовня дип әйме. Бәлки Карсакбай надписы диелә инде менә, аның копиясы кую турында гына сүз бара иде. Әмма менә бу Үзбекстаннан килгән ул вәкилләр аны башка төрле интерпретация биреп үз дәүләтенә бөтенләй башка документ чыгардылар. Килеп чыкты, аларча монда тик Тимурга гына һәйкәл куела булып чыкты. Шуңа күрә аның кешегә дип ике төрле уйнау булды монда, дөрес булмады. Хатип әфәнде, фикерегезне унытмагыз, хәзер реклама була да, аннары без дәвам иттерәбез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы, инде рекламага киткәнче тарихи фактларында искә алган идек. Чагыштырулар үткәрсә, Хатип абый, монда шулай тагын нәрсәләргә? Менә бу 91 елгы, 1391 елгы сугышта бит әле тагын бер катлаулы ягы бар. Инде Туктамыш армиясы шактый көчле була. Һәм шушы вакытта Аксак Тимер кешеләре үзе катнашып, менә без бик дастаннарда мактаган Идегәйне үз ягына ала. Идегәй шактый гаскәре белән шушыннан Аксак Тимер ягына чыга. Һәм шуннан инде хәзер Туктамыш гаскәре әйтелә бит Иделгә шушыннан шигенә. Менә бу ягына. Юк, Идегәй ул Аксак Тимер белән килә. Ул качкан була. Юл күрсәтүче. Раил әфәнде, Идегәйнең роле нинди монда? Монда бу уңай белән җәмәгатьләр ни бар? Менә Ризаттин Фахретдин ул тарихны әйбәт белгән кеше. Менә ди үзе кишер, Ходай үзе кишерсен. Безнең шушындый мискин хәлгә төшү безгә дәүләтчелексен мәхрүм ителүдән менә Идегәй мирза да гаепле. Идегәйнең роле нинди монда? Кем яклы булган ул? Идегәйнең роле аны ике сүздә генә әйтеп булмый. Менә бүгенге тема турында сөйләшәбез икән, әлбәттә аның роле начар булган. Ул Аксак Тимернең теге союзник дип әйтәләр бит инде, шулай бит име? Бер яктан карасаң, ул инде безнең халкыбызның дастаны да бар, тарихына да кергән, ләкин минем фикерем шул, менә шушы Алтын Урданың иң кыен елларында, вакытында 14нче гасыр азагы турында сүз бара. Ул Аксак Тимер яклы булып, шул Алтын Урда аның гаебе дә бар инде. Аның гаебе дә бар. Аны белән килешәм. Булат бәк качып китә. Оглан ул жучи булган була, туганы була. Әйе, анда тагын менә Туктамышның Литва князы Ягайлыгы язган хатында аны кем саткан, Идегәй турында да бар, анда бөтенесе бар. Ул бит ул заман турында бик күп язмалар кылган. Аксак Тимер ул бик нык тарихчыларга игътибарлы була. Менә Шәрәфетдин Йезди ул битнең аның шәхси тарихчысы. Ләкин аңа каршы язучылар, мәсәлән, Ибн Арабшах, яшәндә бүтән ниләр, алар җиңелгән халык тарихчылары. Ләкин аның тирәсендә бер генә түгел, дистәләгән тарихчылар аның тормышын язганнар. Һәм төрлесе язган булып чыга. Юк, алар теге үзенең янындагы мактаган инде, әлбәттә. Мактаган да язган. Бу һәйкәл турында һәйкәлгә кайтыгыз, чөнки без тарихка кирәк битсәк. Монда ике әйбер кушылган. Берсе аның үзбәкләрнең биеклеккә омтылуы, теге мөстәкыйль дәүләт буларак хәзер үзләренең менә тарихын инде кубайтыбрак күрсәтү, ул була торган хәл, ул яшь милләтләрдә була, яшь дәүләтләрдә. Һәм шуларның максаты белән монда безнең үзебезнең шовинистларның максаты бергә кушылган. Әйе, менә имеш Аксак Тимер Алтын Урданы җимергән дә Мәскәү князьлеге үсеп киткән. Мәскәү князьлеге ул Алтын Урда аркасында үсеп китә дисең әйткәндә, башлангыч иң беренче ниде. Әлбәттә, Алтын Урда теге үзәк хөкүмәт җимерелгәч, ханнар арасында көрәш башлана бит инде, ул Туктамыш кача, яңадан кайта балалары, Идегәйнең балалары, гражданнар сугыш башлана. Шуннан соң әлбәттә бер читтәрәк булган перифериядәге Мәскәү князьлеге әлбәттә тоналып үсеп китә. Анда тарихи дреслек бар, ләкин урта гасырлардагы тарихи дреслекне безнең заман тарихына нәшлидер ялгау, минем өчен ул ниндидер бер сәер күренеш. Бигрәк һәйкәл куюда, әйе. Менә мин Раил әфәнденең сүзләре, әйе, әлбәттә ул теге акларга тырышыбрак карый. Ни өчен чыганакларда дип, әйме, интерпретация мәсьәләсенә керә, бик мөһим мәсьәлә. Менә ул интерпретация, ягъни ул бәя бирү, һәйкәл кую, һәйкәлләштерү, идеаллаштыру, сәясиләштерү бу мәсьәләне, менә бүген бер атна эчендә нинди шоу булдымы, шоу чакта. Менә аны тик экспертлар эшләргә тиеш. Менә галимнәр эшләргә тиеш. Әгәр дә без, менә ул шовинистлар әйткән Раил әфәнденең, алар романнар язып теләсә нәрсә сөйләшәксә, аларга трибуна бирәчәксә, алар теләгән эшләргә теләшәксә, әлбәттә монда
Хайкелен дә куярлар, аны теге идыллаштырырлар да безгә. Шуңа күрә менә без мөрәҗәгатьләрдә дә язылган һәм Шамил абый да алар белән дә шулай сөйләшкәндә күрелгән иде. Без бу мәсьәләне яңадан экспертлар дәрәҗәсенә кайтарырга тиешбез. Анда бу мәсьәлә сөйләшелергә тиеш. Чөнки хәзердән үк аңлашылды инде бу Үзбәкстан дәүләте өчен дә файдалы бер карар түгел. Һәм безнең әлбәттә тугандаш үзбәк дәүләте, мин уйлыйм, менә бу мәсьәләне чыгарган кешеләргә дә бераз игътибарлы булыр, чөнки безне теге дәүләтсез, башка ни дип сөйләп язган кешеләр Россия Федерациясе безнең дәүләт түгелме, безне колонияга мәйләндердегез. Андый мәсьәләдә куясыз икән, без бит Россиядә безнең депутатларыбыз бараймы? Без бу дәүләтне әлбәттә без басып алынган халык, әмма ни өчен һәр вакыт моны китерәләр? Бу бит инде ничә 500 ел, 600 ел элек булган әйберләр турында сөйләшелә. Шуңа күрә без бу дәүләтнең гражданнары, бу дәүләт безнеке һәм әлбәттә безнең татар халкының, Татарстан Республикасының һәм җирле Самар өлкәсендә татарлар, руслар бөтенебезнең фикере алынырга тиеш, күз алдына алынырга тиеш. Калды ки, рус галимнәре дә, мәсәлән, безнең ассоциациядә сөйләшелгәндә, шундый фикер әйтелде. Алай булгач нишләп Үзбәкстан территориясендә, мәсәлән, Урта Азияны кулга төшергән Кауфманнар, Скобелев, аларның һәйкәлләре алып ташланылды алай булгач. Каршылыклы булсын. Бүген һәйкәлләрне урнаштыру нинди принцип буенча башкарыла? Аны кем хәл итә? Монда хикмәт тагын бер әйберне онытмаска кирәк. Ул әле Көндәшә буенда сугышның төгәл урыны билгеләнмәгән. Әле һаман бәкәсләр бар. Менә Куликова сугышындагы кырны хәзер бәкәскә алалар бит инде. Чөнки табылдыклар юк. Әгәр дә 100 меңнәрчә кеше хәлак булган булса, бер яктан гына 100 мең кеше хәлак булып, икенче яктан исән кала алмый бит. Алар яктан да, димәк, хәлак булып. Димәк, анда ул кадәр минемчә теге гигant сугыш булырга аның шикләнәсен дә. Шуңа өйрәнергә кирәк. Археологлар өйрәнсен, тарихчылар. Әле бит 1391 елны Алтын Урда тамам җимерелеп бетмәй. Аның икенче хәл иткеч сугышы 1395 ел Төньяк Кавказда Терек буенда. Һәм анда буенда җимергәч. Шуннан соң бит Аксак Тимер Идел буендагы Алтын Урданың шәһәрләрен, авылларын җимерә, күпме кешене әсир итә. Ул кыт-чыккыч булар хакында мәгълүматлар бар. Һәм без карап торсак, Төньяк Кавказда Терек буенда да һәйкәл китереп салырга мөмкиндер. Менә мин шуны әйтәсем килә, Туктамыш җиңелде дибез, әлбәттә, гаскәре таралды. Һәм ул аны Ягайлыга язган хатында да әйтә, гаскәрем таралды ди. Шуңа күрә ул шигенә куя. Иделнең уң ягы өлешенә һәм менә безнең Татарстан Самары терәлеп торган җирләр бит инде. Һәм урманлы җирләргә китте дигән фикер бар. Шаганакларда. Урманлы җирләр ул менә Казан буйлары, Булгарның өсләре була инде. Туктамыш безнең татар халкына, Татарстанга турыдан-туры катнашы бар. Мин уйлыйм инде бу вакыйга аркасында бәлки безнең дәүләт җитәкчеләре дә ул шәхес безгә дә игътибар итәрләр. Ул еллардагы мәсәлән шул шәхесләргә һәйкәл кую кирәкме, Раил әфәнде, сезнеңчә? Һәйкәл кую кирәктер инде. Мин кабатлап әйтәм, үзбәк дусларыбызның бик һәйкәл куясы килә инде. Улукбәк һәйкәленә без каршы чыкмыйбыз, мәсәлән. Ләкин шунысын әйтәсе килә, менә безгә дә бераз гына инициатива күрсәтергә кирәк. Мәсәлән, генерал Чанышев. Урта Азиядә, Ферган даласында басбашларны бетергән безнең каһарман. Әйдәгез шунда да һәйкәл куйык. Менә үзбәкләр моңа ничек карарлар дигән. Монда күп фикерләшергә кешеләргә куйырга кирәкми ул һәйкәлләр. Әйтәм бит, нигә мәдәният, әдәбият шәхесләрне. Кемнәрен тыңларга монда? Халык тәкъдим итәргә тиешме аны? Тарихчылар тәкъдим итәргә тиешме? Җитәкчелекме? Экспертлар менә бүген ничек башкарыла ул? Технологик ягы дип әйтик. Кемнәргә искерәләр менә инде кемдер һәйкәл куярга теләде дә һәм әйдәгез әле мин бу һәйкәлне урнаштырыйм дип кенә булмый бит инде монда. Моны җирле хакимият Россия кануннарына күрә муниципалитет һәм җирле региональ хакимият карар итә. Үзбәкстан берничек тә килеп анда һәйкәл куя алмый. Канун буенча куя алмый. Тәкъдим итәгенә ала. Алар инде конкурслар ясыйбыз дигән. Мәдәният министрлыгының роле зур булырга тиеш. Федераль әлбәттә хакимият басым ясарга мөмкин, ничектер мөмкин. Әмма җирле хакимият бу мәсьәләдә карарны кабул итә һәм әлбәттә алар, мин уйламыйм, Самара өлкәсе менә шундый теге гауга чыгарган мәсьәлә һәм нейтраль булмаган ниндидер бер һәйкәл куячагына. Бу дөрес булмас берничек. Шамил әфәнде, сез чыннан да менә нәрсәләргә өметләнәсез? Шулай ук Самарада бүген күпме һәйкәл бар. Менә алар ниндирәк функция үтә дип әйтегез бу очракта? Булай инде һәйкәлләр куела, менә бравый солдат Шейкка да куелды Самарада. Товарищ Суховка да куелды. Андый нәрсәләр ел сайын барлыкка килә тора. Менә инде ул чыннан да җирле муниципалитетларның инде эше.
Мында әміне ауылларда, тире ауылларда, Самара тиресінде бит енді біздің шындай көпләп яши тұрған бистәләр, район үзәкләре бар. Анда менә мындай газет ничектер бик таралмаган. Бик таралмаган. Но менә хәзер инде безгә Краснояр районы администрациясе белән ныклап эшләргә туры киләчәк. Моны бит инде алар хәл итә бу, аларның карамагында. Менә мин бер ике сүз генә шушы сугышның төгәл урыны турында әйтәсем килә. Менә безнең шул менә Краснояр районы тирәсендә әлегә хәтле әйләнәбез. Менә бит инде иң төгәл урынны Мөхәммәд Сафаргалиев 1960 елда чыккан «Распад Золотой Орды» дигән китабында битва состоялась вблизи города Куйбышева в районе треугольника между реками Сок, Кондурча и Волга дип язган. Менә ул бит инде шушы мәсьәлә белән бик тирән шөгыльләнгән, бик күп язган. Аның әле китап рәвешендә басылмаган бик күп хезмәтләре дә бар. Мордовия дәүләт университетының төрле конференцияларда ул чыгышлар ясап, шул мәсьәләне төрле яктан тикшергәндә күтәргән. Инде менә кайда ул сугыш булган, бу сорауга инде әлбәттә археологик казылмаларның нәтиҗәсе генә җавап бирәчәк. Без моны якынча белә алабыздыр. Кызганыч, безнең вакыт төгәлләнеп килә, Ркаил әфәнде. Менә шуннан да бу вакыйга булмаса, без теманы күтәрмәгәндә булыр идек. Нәрсәләргә өйрәтергә тиеш? Менә нинди сабаклар алырга тиеш без хәзер моннан? Киләчәктә тагын шундый вакыйгалар булып тормасын өчен. Әле алар булып торачакмы шул? Явыз Иванга һәйкәл кебек Әстерханда аны да телгә алды. Тарих ул бер генә сабак бирә дигән бит кемдер. Сабак бирмәгән сабак итеп бирә. Шуңа күрә ул ялгышлар гел кабатланып тора инде, ләкин монда менә шушы алдан әйткәнемчә теге залимнәргә һәйкәл кую модасы ул әлбәттә битәргә тиеш. Кишилеклелек булырга тиеш иң беренчел. Шәхес кишилекле булса, тарихта хәзер ул менә алкышланырга һәм күтәрелергә тиеш. Безнең теге таяну ноктасы әлбәттә билим һәм намус. Хатип абый, киләчәктә һәйкәлләргә мөнәсәбәт үзгәрерме, ничек уйлыйсыз? Һәйкәлләргә мөнәсәбәт иң беренче без тарихны белеп бетермибез. Milli tariximizni. Менә әле Самар өлкәсендә күбесе белми ул. Монда Кондырчы буенда шундый сугышлар булган. Һәм монда менә сайлаган вакытта, менә Ркаил дөрес әйтә, безнең хөкемдарлардан бигрәк, теге патшалардан бигрәк күренекле галимнәр, язучылар, шәхесләр бар. Менә шуларга. Аларның бит күпчелеге инде шушындай инсаниятны, әхлакны яклаган, халыкларның дуслыгын яклаган, кан куюга өндәмәгәннәр. Менә шундыйларны үзәккә куярга кирәк. Илнур әфәнде, сезнең фикер? Һәр мондый һәйкәлләр аша бит дәүләт нәрсәдер әйтергә тели, идеология турында әйтергә тели. Мин әлбәттә кушылам бу әйберләргә. Әгәр дә без дәүләт эшлекләренә куябыз икән, ул дәүләт эшлекләре менә эксперт һәм халык тарафыннан кабул ителергә тиеш. Монда инде информация чыгу белән мындай Аксак Тимергә мындай караш белдерелде икән, демәк әлбәттә дәүләт кешеләре уйланырга тиеш. Бу безне берләштерәме, юкмы? Минемчә шундый нәтиҗә ясап дөрес бер фикергә килдерләр. Раил әфәнде, менә һәйкәл куелуда милли һәм сәяси әһәмиятне билгеләүдә нәрсә таян ноктасы булып тора? Мин менә безнең коллегалар белән килешәм. Әлбәттә бу мода тиз арада гына бетмәс. Әле узак елларга сузылыр. Безнең шул халкыбызга тарихны аңлатырга кирәк, сөйләргә кирәк. Һәм инде мин шул фикер белән дә килешәм. Мин бүген әйткән инде менә язучыларга, әйтик, милли шәхесләргә һәйкәлләр куюга без каршы килмибез. Ләкин инде менә шундый читрекле чырлар буенча, әйтик, халык арасында булган сугышларга куела торган һәйкәлләргә без каршы киләбез. Һәм инде без аңа каршы булырга тиештә киләчәктә. Дөрестән дә һәйкәл кую ул уен эш түгел, киләчәктә менә бу һәйкәлләрне урнаштырганда беренче чиратта халык, җәмәгатьчелек һәм тарихчылар фикеренә дә колак салсыннар дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.